Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Россиядә өлешчә мобилизация игълан ителүгә 2 айга якын вакыт узып бара. 21 сентябрьдән башлап без яңа чынбарлыкта яшибез. Бүген Татарстаныбыз Донбасска һәм өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм итү буенча масштаблы хәрәкәткә кушылды. Бер якта дәүләт законнары, җитәкчеләрнең карарлары булса, икенче якта бердәмлек рухын күрсәтеп ярдәм итәргә әзер гап-гади татарстанлылар. Авыл апалары җылы оекбашлар бәйли, мәктәп укучылары хатлар яза, берәүләр хәрби киемнәр тегә, икенчеләр азык-төлек, кием-салым китерә. Бу йөрәктән йөрәккә барып җитә торган ярдәм. Бүгенге тапшыруда шулар турында сөйләшәчәкбез. Тапшыруыбызның кунаклары белән таныштырам. Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Хәерле кич. Камил Әсхәт улы Ногаев, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Хәерле кич. Исәнмесез. Алсу Рөстәм кызы Нәбиева, Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге рәисе, Татарстан Дәүләт Советы депутаты. Хәерле кич, исәнмесез. Алия Рөстәм кызы Заһидуллина, Казан шәһәренең балалар һәм яшьләр эшләре комитеты җитәкчесе. Хәерле кич, исәнмесез, сәлам, сәлам. Алсу Фарис кызы Гатиятуллина, Татарстанның Хезмәт, мәшгульлек, халыкны социаль яклау министрлыгының Балтач районы бүлеге җитәкчесе. Хәерле кичләр. Шулай ук без бүгенге тапшыруга Яшьләр эшләре министрлыгы, иҗтимагый оешма вәкилләрен, волонтерларны, әти-әниләрне чакырдык. Программа барышында һәрберегез белән таныштырырбыз, әңгәмәләр корырбыз. Барыгызга да хәерле кич. Махсус хәрби операция башлангач та, Бердәм Россия партиясе хәрбиләргә социаль гарантияләр турында закон тәкъдимнәре белән чыкты һәм алар кабул ителде. Өлешчә мобилизация игълан ителгәч, депутатлар гаиләләргә, балаларга, ялгыз калган өлкәннәргә ярдәм итү буенча хөкүмәткә яңа тәкъдимнәр белән мөрәҗәгать итте. Шушы җаваплы чорда сәяси партияләрнең активлашуы сизелә. Римма Атласовна, монда Бердәм Россия партиясенең роле нинди? Чынлап та, махсус хәрби операциянең беренче көннәреннән үк сәяси партияләр, парламентта э, эшләүче партияләр үз мөнәсәбәтләрен аңа билгеләде. Һәм шунысын әйтеп китергә кирәк, барлык парламент партияләре, алар биш бит инде без беләбез барыбыз да, э, хәрби операцияне уздыруын хуплады. Һәм бу безнең өчен бик тә, бик тә э, мөһим. Э, ул инде э, сәяси тормыш бөтенләй туктап калды дигән сүз түгел. Аерылган фикерләрдә, каршылыклар да бик күп, бәхәсләр дә күп. Менә, мәсәлән, бюджет проекты уза хәзер Дәүләт Думасы, безнең Дәүләт Советында да, анда да бәхәсләр бик кайнап тора. Ләкин менә бу очрак, бу мәсьәләдә барысы да бердәм һәм халык белән бердәм. Шунысы да бик мөһим. Ну, э, операция башлангач инде, хәрби операция башлангач, ул э, федераль законнарны үзгәртүен э, таләп итте. Анда Россия армиясен тәэмин итү сораулары, оборона предприятиеләрен көчәйтү мәсьәләләре күп кенә анда икътисадый чаралар каралды. Һәм бер шундый бердәмлек булмаса, менә тиз рәвештә, оператив рәвештә бу эшне әлбәттә уздырып булмас иде. Ә инде менә сез әйткән сорауларга килгәндә, чынлап та бит э, махсус операциядә э, анда хәрбиләр генә түгел, анда һәм граждан затлар да катнашты, иркен э, доброволецлар да килде бит, аларның статусларын билгеләргә кирәк булды беренче чиратта. Аннары аларга сугышчан түләүләр, гарантияләр билгеләргә кирәк булды һәм башкалар. Ә өйдә калган гаиләләренә инде шул өлешчән Э, мобилизациягә эләккән кешеләргә алар э, да китте бит инде аларның өйдә калган гаиләләренә балаларына э, социаль ярдәм чаралары кирәк булды һәм менә бар шушы Бердәм Россия монда әйдәп баручы булды инде, әйдәп баручы булды менә шушы процессларда. Закон чыгару өлешендә генә түгел, бу эштә генә түгел, әлбәттә, менә беренчеләрдән булып, беренче булып Бердәм Россия гуманитар ярдәм пунктлары оештырды һәм безнең Казанда да менә безнең офиста Горький урамында шундый э, гуманитар ярдәм җыю буенча пункт э, э, оешты. Башта сораулар бик күп булды, җәмәгать. Барыбыз да беләбез инде. Нишләп инде безнең шундый илебез зур, көчле, нинди тагын анда акча җыю, әйбер җыю, армиягә кирәкме соң ул? Менә аңлатып бардык инде беренче көннән үк ул армия сораулары белән, мәсьәләләре белән оборона министрлыгы шөгыльләнә. Ә бит анда конфликт зонасында меңләгәнчә, меңләгәнчә кешеләр анда яшиләр һәм алар бик авыр хәлдә калды. Һәм менә аларга ярдәм кирәк булды. Менә шул ярдәмне җыя башладык. Һәм без беренче көннәрдән үк, беренче безнең КАМАЗлар 1 март көнне, менә 24 февральдә башланды махсус хәрби операция, 1 март көнне Казандан беренче эшелон дип әйтим инде, эшелон түгел, машиналар, йөк машиналары кузгалды. Һәм шатландык, сокландык һәм сокланабыз бүгенге көнгә хәтле. Шул хәтле зур, олы йөрәк белән, зур күңел белән халкыбыз бу эштә катнашты һәм катнаша. Олы рәхмәт барыгызга да. Татарстаннан атнага 2 тапкыр Лисичанск шәһәренә гуманитар йөк җибәрелә. Менә узган атнада гына 103 тонна йөк, бу 7 фура дигән сүз, шуның кадәр йөк илтеп тапшырылды. Без бу кадрларны сезгә экраннан да күрсәтик әле. Камил Әсхәтович, менә сез үзегез Луганск халык республикасыннан күптән түгел генә кайттыгыз. Менә әлеге зур сәфәрне, әлеге зур миссияне озата баручылар рәтендә идегез. Анда безнең ярдәмне ничек кабул итәләр? Мин бу икенче баруым, мин башта сентябрь башында без Госдума депутаты Ларионов белән барган идек анда, Марат Тәгәч барган инде Сәмигуллин. Менә бу баруның инициативасы бу безнең хисап палатасының җитәкчесе Демидов Алексей Иванович һәм Фаяз Хәлиш Мөхәммәтшин безнең дәүләт советы рәисе. Алар сөйләшкәч инде, Камил, син барганың бар инде, давай җитәкләп бар булсын да, дип әйттеләр миңа. Һәм шуннан соң мин инде чыктым район башлыкларына, теге Каманың аръягындагы башлыкларга. Монда кушылдылар Зәй районы, Зәй районы, Алексеевск Дорстрой, Алексеевск районы, Әлки районы һәм Спас районы. Шулай ук анда тагын без алдык, менә монда күрсәтү, менә карыз бу бушаткан гуманитар ярдәм бу. Шуннан бушат ике машина тагын Казаннан ярдәм янәшә һәм партия Бердәм Россия партиясенең машиналары болар. Менә шуларны җыйдык та, безнең белән тагын барды Зәй район башлыгы һәм Спас район башлыгы бардылар. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә Марат Тәлгатовичка, менә Сәмигуллин беләсез инде, ул бит безнең Бердәм Россия Татарстан бүлекчәсенең башкарма комитеты рәисе. Чыннан да аның аннары соң ярдәмчесе Андрей Сергеевич Губановка, чыннан әйтәм, менә ул җиделәп мәртәбә бардылар инде алар анда. Менә хәт беренче барганда да, хәт икенче барганда да алар бөтен нәрсәне беләләр анда. Ничек әле теге барганда безнең анда ике чиге, анда безнең Россия чиге, Луганскийның чиге, анда тиз генә чыгып булмыйдыр менә хәзер инде бер генә чик бар контроль калганында. Әмма ләкин алар бармаса, менә ул нәрсәне алар оештырып булмый. Алар барлык нәрсәне белә. Һәм миңа күп кенә район баш, ни, башлыклары чыга бит инде, ничек бара икән, ничек мин, мин барсын да җибәрәм Марат Тәгәрчә. Ул бөтен нәрсәне белә, ул кая ничек барга, ничек ни кәгазьләрне язырга, ничек оештырырга, һәм ничек машина, даже машина да табып бирә, чыннан, чыннан әйтәм. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм менә шуннан соң инде без барганда, бардык без чыннан да 7 машина, фура, 103 тонна. Безне Луганскның үзендә менә ниендә шәһәрнең кырыенда чыгып каршы алды Фәрит Хәйсинең ни коллегасы шушы Луганск Народный Халык Республикасының Халык Советы рәисе Денис Николаевич Мирошниченко үзе чыгып. Яшь җегет, ни 80 елгы. Андагы парламент рәисе. Әйе, андагы парламент рәисе. Аннан соң киттек, анда бит безнең Варакин бит инде Евгений Анатольевич, ул безнең хөкүмәт рәисенең урынбасары, чыннан да бик яхшы булган җегет. Менә аннан соң анда без туры барып булмый, бөтен күперләр уже шартлатылган. Шуның өчен Луганск, Луганскидан Лисичанск 100 километр булса да, әмма ләкин анда теге әйләнеп үтәсе. Әйләнеп үтәргә кирәк. Шуның өчен 4 сәгать бардык без. 4 сәгать анда бардык һәм менә анда машиналар инде волонтерлар көтеп торадыр. Бер машина китте шахталарга, берсе менә шулай без 3 машина менә бу без менә бушаткан җирне күрсәткәннәр, менә үзәк мәктәпкә бардык. Д өч фураны бушаттылар. И менә нәрсә күрдем, бу инде менә монда Варакин аның как штаб та кебек инде анда бөтен анда без менә Лисичанскның мэры белән дә очраштык, актив белән дә очраштык. И менә и киноларда күргән бармы, теге Бөек Ватан сугышында Берлинда менә халык басып тора бит, теге аша тәлинкә тотып. Менә шушындый карап торабыз, халык басып тора анда. Картлар да, яшьләр дә менә шундый огромный зур чират басып тора, теге тәлинкәләр тотып инде. Карасак, ботка теге, карабодай боткасы ни белән килдек. И безгә аңлаттылар, менә бу Чаллы мэры Наил Магдеев ни оештырган һәм менә шушы ниләрне, карабодайларны, тушенкаларны җибәреп, шунда пешереп, кайнар, көн дә кайнар меңгә якын кешене ашаталар. Бүген Наил Гамбарши иртәдән шылтыраттым, әйтәм, бик зур рәхмәт, сиңа әйтәм, тапшырам менә личен һәм сорадылар, әйтәм, булачак киләчәктә шушы кайнар ашны, кайнар боткаларны тагын пешермәсләр микән? Камил Әсхәтович, ди, менә 5 миллионлык тагын җыйдык, ди, менә бу көннәрдә тоже китәчәк, шушы безнең машиналар шунда, ди. Алар, без аны алып барабыз шулай, ди, ашатачакбыз, диделәр. Нәрсә әйтим инде, менә если Лисичанскида 115 мең кеше яшәгән элек, хәзер анда 35 меңләп кеше калган. Анда шуның 2000, 2000-се мәктәп балалары. Анда менә теге җылылык белән, су белән, электричество, газ белән тәэмин итү бик авыр. Юк дисәк тә, менә юк дисәк Димәк, тә. шундый инфраструктурасыз, шундый шартларда яшиләр, Яшь, яшәргә яшиләр халык мәҗбүрләр чыннан алар. да. Менә бик зур рәхмәт әйтәләр, конечно, менә шушы безнең гуманитар нигә, ярдәмгә бик зур рәхмәт әйтәләр. Әмма ләкин телиләр тизрәк менә тынычлык урнашуын һәм нормальный ниләр, условияләр булсын телиләр. Менә шуны рәхмәтне мин тапшырдым басында да. И халык менә менә шушы сезнең ни аша передачада бөтен менә халыкка, менә халыкка менә аларның рәхмәтен тапшырасым килә. Чыннан да бик зур рәхмәт әйттеләр. Аларда тоже безнең белән очраштылар, редакторлар да андагы газетларның шулай итеп халыкка әйтегез, бик зур рәхмәт әйтегез диделәр. Лисичанский гына Бердәм Россия партиясе аша гына 600 тонна уже менә шушы ярдәм илтте. Әле бит бар районнар, бар, значит, ни районнар, бар үзләре, ни теге военныйлар бар менә илтәләр Донецк республикасына һәм башка республикаларга илтәләр. Ансы менә сам шуны әле мин беләм, менә бер көнне Метшин үзе җыйды 100 ничә тонна әйбәт әйме. Әле бу монда керми, бу монда керми. Алар менә бу көннәрдә анда бара. Аерым, аерым илтә алар, алар аерым илтә. Җомарт Казан. Алсу Рөстәмовна, Әйе, менә минем дә кушып әйтәсем килгән инде. Марат Талгатовичка рәхмәт әйтүен, Камил Асгатовичны без дә бик рәхмәтле. Безнең хатын-кызлар депутатлар берлеге Мәрхәмәт Милосердие, без дә үзебез дә, мин үзем дә бардым август аенда Лисичанскидагы укытучылар белән очраштык. Безнең хатын-кызлардан бүләкләр алып бардык. Без аларга язу, сызу әсбаплары, балаларга без анда җыйдык шул китаплар, рус телендә китапларын, әлбәттә, аларга укырга, кулланырга китаплар булсын дип шефлык алдык. Андагы мәктәпләр өстендә, мәсәлән, Луганскидагы 5 мәктәп һәм башка мәктәпләр. Ә менә бүген, бу дүшәмбе көнне генә безнең хатын-кызлар депутатлар берлеге Лисичанскига һәм Лисичанск янындагы булган хастаханәләргә махсус 8200 махсус прибор җибәрде. Бу инде кан алмаштыру приборлары һәм анда аерым помпалар, диабет белән авырткан халык өчен, һәм инде аларны бүген кабул иттеләр. Шушы без җибәргән әйберләрне рәхмәт итеп, әйе, әйе, бик кирәк булган. Алар үзләре безгә мөрәҗәгать иткәннәр иде, шул әйбер кирәк дип, без аларны җыеп алып җибәрдек. Бүген кабул иттеләр. Бик рәхмәтләрне менә бу минутларда белдерәләр. Рәхмәт. Менә безнең Татарстан гражданнары Донбасска волонтер буларак та бара. Менә анда волонтерлар активы да формалашкан, оешкан. Менә Яшь гвардия оешмасының Казан бүлеге җитәкчесе Руслан Шиһабетдинов, ул анда үзе дә булып кайткан кеше. Сез үзегез ничек бардыгыз? Волонтер буларак үзегезнең максатыгыз турында сөйләгез әле. Хәерле кич. Инде февраль аеннан башлап без инде гуманитар ярдәм җыя башлаган идек. Бүгенге көндә дә бу эшебезне дәвам итәбез. Инде 142 тоннадан артык гуманитар ярдәм җыйдык бүгенге көндә. Әлбәттә, башта гуманитар ярдәм җыюдан гына башласак, аннан инде безнең эш юнәлешләре киңәйде һәм инде бер төп юнәлешебез булып, бу Донбасска волонтерлар җибәрү булып торды. Һәм инде шул март аеннан башлап, бүгенге көнгә кадәр һәр ике атна саен без үзебезнең волонтерларны шушы өлкәләргә җибәрәбез. Мин үзем Мариуполь шәһәрендә булдым. Бу шәһәрдә чыннан да бик күп җимерек өйләр. Гади халыкка чыннан да ярдәм кирәк. Анда инде ут, су, җылылык, менә безнең тормышта гади булган әйберләр, анда алар инде бик катлаулы шартларда яшиләр дип әйтергә кирәк. Волонтерлардан нинди ярдәм көтәләр? Иң беренче чиратта без инде менә килгән гуманитар ярдәмнәрне бушатуда, өләшүдә ярдәм иттек. Шулай ук анда менә икмәк предприятиеләре җимерек, бер генә икмәк җитештерә торган предприятие бар иде. Без ул предприятиегә көндәлек менә Оннарны кабул итергә, бушатырга ярдәм иттек. Шулай ук бик күп анда табиблар, күчеп, күченеп китүче кешеләр дә күп бит инде. Мәсәлән, хастаханәләрдә санитарлар, табиблар җитми иде. Без көндәлек хастаханәләргә килеп, анда санитарлар булып, инде менә авыру кешеләр белән эшләргә шулай ук ярдәм иттек. Аларны теге беренче этаждан җиденче этажга күтәреп менгерергә дә бит бик күп көчләр кирәк. Без инде волонтерлар белән менә шундый юнәлештә аларга ярдәм күрсәттек. Менә волонтерлар активы анда күпме вакытка җибәрелә? Һәм аларны кайда тупланалар алар? Һәрбер регионнан инде без Мәскәүгә җибәрәбез. Мәскәүдән инде 50-70 кеше шулай бергә җыйналып, ике атнага без төрле-төрле шәһәрләргә шулай барабыз. Вахта булып булып чыга индеме, алмаш-тилмәш? Анда менә берничә шәһәр, без менә Мариуполь, Мелитополь һәм башка-башка шәһәрләргә шулай, һәрбер шәһәргә 20, 30, 40 кеше шулай бүленеп, шулай барабыз ике атна саен. Бу эшне алга таба да дәвам итәргә планлаштырабыз. Гуманитар ярдәмне Донбасска илтеп ирештерүдә республикада менә төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр һәм район башлыклары да катнаша. Бүген республикада 84 гуманитар ярдәм җыю пункты эшли. Республиканың һәр районында алар бар. Моны Ярдәм янәшә хәрәкәте контрольдә тота. Бу республикада ярдәм итәргә теләгән гражданнарны, эшмәкәрләрне, иҗтимагый оешмаларны берләштергән хәрәкәт. Аның координаторларының берсе бүген Ришат Ярмөхәммәтов безнең студиядә. Ришат, тамашачыларга аңлатсак иде, менә татарстанлылар сезнең хәрәкәткә ничек кушыла ала? Хәерле кич. Безнең хәрәкәткә шул сайт буенча кушылып була инде, Ярдәм РФ дигән. Һәм шунда кайнар линиягә безгә күп кеше шалтырата, ул әйтә, ничек нәрсә алып килеп, нәрсә алып килергә кирәк, ничек булышырга кирәк. Кемдер менә, ну, акча җибәрәсе килә, безнең Акбар Сезданиев счеты бар. Без шунда там акча җыелгач алабыз кем гаиләләргә һәм шуны җыеп җибәрәбез. Менә бүген безнең бер машина китә. Ул инде мобилизованнарга. Менә шунда этот безгә заказ җибәрдек. Җибәрделәр, без анда җыйдык проводлар, тепловые пушки һәм кабельләрне җыеп шул акчага алып, менә шуны бүген җибәрәбез. Ансынча менә хәзер ну, Добрая Казань буенча 18 пункт безнең эшли. Менә шул 84-тә ул. Алырга кеше нәрсә телисе килә, шуны алып килә инде. Анда җылы аяк киемнәрне, тушенка, анда кара бодайны киренчә, кем кемдер су алып килә, кемдер менә балаларга киемнәрне алып килә. Һәм шул адресларны Ярдәм янәшә сайтында табып була, һәм Добрый Казань сайтында табып була. Һәм социаль челтәр буенча безгә язып, берәр нинди булса да, ну, хыялы булса, булышырга. Теләге булган кеше сезгә мөрәҗәгать итә ала. Әйе, дөрес, шулай. Димәк, ярдәм янәшә нокта рф сезнең сайтның адресы. Ярдәм нокта рф. Президентыбыз тәкъдиме буенча Ярдәм янәшә дигән фондны без берләштердек бит инде. Чынлап та ул кирәк эш булды, минемчә, бик тә, чөнки координацияләргә кирәк иде бу эшне. Ул төрле-төрле бик күп чыганаклардан эшләнә башлады. Бу эш, бу ярдәм, гуманитар ярдәм җыю эшләре. Ләкин менә бер кеше шалтыратты миңа бер-ике көн элек. Бу болай ди. Менә без үзебез бер пункт оештырдык ди, җыясы килә ди безнең шул гуманитар ярдәм инде, ризыклар анда, киемнәр. Ләкин ди безгә беркем дә бер нәрсә алып килми әле. Безгә журналистлар җибәрегез әле, алар хәбәр итсеннәр дә безгә ташый башласыннар ди әйберләрне ди. Менә сез ничек карыйсыз? Беренче яктан бит инде бу шик тә тудыра кебек. Икенче яктан менә шундый актив кешеләрне читкә кагасы да килми. Менә ничек эшләргә кирәк алар белән? Менә без үзебез эшләгәндә башта системаны язган идек. Монда күп волонтер кирәк. Нәрсә җыябыз, ничек җыябыз, ничек яздырабыз. Исемлеге бар инде, анда кирәкмәгән әйбер алып җибәрүдә мәгънә юк бит инде ансы да. Чөнки монда анда, ну, ватык, бозык әйбер булмасын дип. Менә безнең хәзер шул Добрый Казанда да волонтерлар эшли, алар менә, алар, ну, билгеләп, язып, күпме алып килделәр, аның ничә килосы, чөнки менә без колонна җибәргәндә анда килолар кирәк. Шуңа күрә без аны санып нитебез. Һәм кеше үз үзен пункт приемны ясаса, ул барып безгә шылтыратып, аның белән без сөйләшәбез, өйрәтәбез, нәрсә җыярга, ничек җыярга. Әгәр дә ул бен, алар белән эшлисем килми, алар аннары үзләштерәләр мин эшләгәнне, мин җыйдым дип әйтмиләр, үзебез җыйдыбыз дип, җыйдык дип әйтәләр дип, андый фикерләр дә бар бит. Менә ул инициативаны ничек менә юкка чыгармаска? Районнардан күп кеше алып килә ич инде. Һәрбер кешене санап булмый. Менә без әйтәбез, менә бу Спас районы. Менә без бер тапкыр җибәргән идек, алып килгән идек гуманитар груз һәм теге солдатлар аны бушатканда, ну, анда безнең палетларда инде стрейч пленка белән шуны вещь этот пленканы жарып, менә һәрбер коробканы бушата башладык. Һәм солдатлар менә этот үзен күрәм там Актаныш районы там социальный это школа әллә нинди. Ул әйтә, кем Актаныштан ди. Берәү чабып килә, менә мин Актаныштан ди. Менә бу сезнеке җибәрделәр ди. Нинди күңелле. Әйе, менә кем Спасский районыннан? Анда виш язылган, анда үз кеше нәрсәне, ну, үзе районны күргәч, үзе районны билгеләп, ул анага ничектер җылырак булармы соң? Шуңа күрә үз исемен язасы килсә, үз исемен язсын, үзенең наклейкасы булса, үз наклейка язсын. Чөнки без гуманитар миссияне үзебез белән, ну, бер, ну, бер шул фикер белән объединять итәбез инде. Бик күп кеше, бик күп кеше аны һәр, һәр кешене язып бетереп, һәр кешене теге сайтка булышып булмый инде. Но бәлки бер кеше там үзенең конкретный товарны алып килсә, ул яза ала. Һәрбер кешенең биргән кешенең фамилияләрен язып барсаң тоже яхшы, чөнки менә безнең бит инде опыт бар, теге менә мәчет төзегәндә дә, менә бу Болгар фонды төзегәндә дә һәрбер кешенең хәзер аерым китаплар чыгып, һәрбер кешенең әгәр кем биргәнен язып барса, ул зур нәрсә булыр. Бары тора бара ул килеп чыгарга может, ул китап чыгарга тора бара. Аларны язып теркәп барырга кирәк һәрбер кешене барыбер. Ага. Менә мин беләм, Казан волонтерлары язып бара, әкрен генә. Әйтергә мөмкин. Мәсәлән, бездә дөрес әйтеп киттегез, Игелекле Казан, Добрая Казань аркылы безнең инде гуманитар ярдәмне җыю пунктлары бар, алар 20-гә якын. Әйе, үзәк пункт Горьковское шоссе 53 А-да урнашкан әлеге бүгенге көндә. Бездә көндә, менә көн дәвамында уннан сигезгә кадәр 3 волонтер чыга һәрбер сменага, и һәрбер волонтер язып бара, и кем күпме ярдәм алып килгән, нәрсә алып килгән, аларны без туплыйбыз да, аннары соң менә шушы центральный үзәк складка җибәрәбез. Үзәк складта инде башка волонтерлар инде бөтен коробкалар буенча оештыралар да, и менә шулай иттереп, әйе, йөк машиналарына тутырып инде җибәрәбез кирәкле якларга. Бу эш язылып бара, ансы төгәл әйтә алам. Шуны бөтен Татарстанга язып була. Һәрбер кешенең. Димәк, һәр районнан үз хәрбиләренә, үз таныш-белешләренә ярдәм итәселәре килсә, әйтик, үз исем-фамилияләрен язып җибәрә алалар. Әйдә, кешелек шулай. Рәхмәт. Әле шуны да әйтеп китәсе килә, менә гуманитар ярдәм алып киләләр бит инде. Ул ни өчен безнең барлыкка килде, әйме? Башлап җибәрделәр бит инде, әйе, район башлыклары, мәсәлән, безнең җитәкчеләр башладылар бит инде гуманитар ярдәм җыю буенча. Без бик озак уйладык, ачырга микән бу пунктларны, ачмаска микән? Ләкин күп шалтыратучылар булды халык ягыннан. Мәсәлән, әбиләр, анда мин менә оекбаш бәйләдем, китереп бирим әле зинһар өчен дигәчтен, без күп уйлаганнан соң шушы пунктларны ачырга булдык. Шушы ачканнан соң, чыннан да халык алып килә һәм инде менә ярдәм эчендә матур-матур открыткалар да барлыкка килә, балалар ясаган. Кайбер әйберләр инде әбиләр, мәсәлән, инде җылы киемнәргә өстәп, догалар китабында куя. Менә һәрбер кешенең җылы, күңел җылысы да Йөрәктән өстәлә. йөрәккә Йөрәктән йөрәккә барып икәне җитә торган сизелә. ярдәм. Бу кирәкле эш, әйе, аннан соң шуны әйтеп китәсе килә, гуманитар ярдәм бит ул менә, әйбер бирү генә, акча гына күчерү дигән сүз түгел, бу бит әле волонтерлык та зур эш. Чөнки шушы пунктларда эшләү өчен дә безнең күп көч кирәк, әмма студентлар да ярдәм итә. Теләге булган һәрбер кеше волонтер була ала. Шуңа күрә кемнең теләге бар икән, рәхим итегез, килегез, әлеге пунктларда центральный үзәк, пунктта да эшли алалар волонтерлар, үзләренең күзләре белән күрәчәкләр, ничек анда төгәл безнең списоклар төзелә һәм ничек итеп төгәл оформляция итеп, оешып китүләрен аны инде халык күрә ала. Рәхмәт, менә без бүгенге тапшыруда сөйләштек, аерым да ярдәм җыярга теләүче гражданнар бар. Менә әйтик, Кукмараның Атлас Булатов исемендәге лицейында ата-аналар, укытучылар җыелып шундый ярдәмне җыю эшенә тотынганнар. Гөлназ Юлыевна, әйтеп китсәгез идем, моны кем башлап йөрүче булды? Кемгә илтеп тапшырыла менә бу ярдәм? Бөтенесен контрольдә тотыламы? Хәерле кич. Әйе, бөтенесе дә контрольдә тотыла. Безнең лицеебыз бик күп акцияләрдә катнаша һәм октябрь аенда үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән акциядә дә актив катнаштык. Лицейның хезмәт коллективы һәм дә рәхмәтебезне әйтеп китәсебез килә үзебезнең укыткан укучыларның әти-әниләренә. Алар берсе бер битараф калмады шушы акциядә безнең белән бергә актив катнаштылар. Бу иң беренче нигезе каян китте дип әйтсәк инде, гади генә бер кич. Мин гадәттәгечә дәфтәр тикшереп утырам. Телеграм һәм WhatsApp челтәре бер туктаусыз, бер туктаусыз, бер туктаусыз хәбәр килә. Нәрсә булды икән? Хәзерге, хәзер бит инде куркабыз, бер туктаусыз хәбәр килсә, бер инде яман начар хәбәр түгел микән дип. Ачып карасам, видео килде. Видеода, видеода корреспондент сөйли, мин сөйләгәнне, нәрсә сөйләгәнен дә хәтерләмим. Күк, танкта Кукмар дигән исемне күргәч, күңелемә җылы кереп китте. Кукмар, аннан соң яңадан бер кат карадым, Кукмар Башай дип язылган. Укытучылар группасында бу бит безнең җегетебез, бу бит безнең Артур дигән җегетебез, Башаев дигән сөенә-сөенә укытучылар ярты төн сөенә-сөенә шушы хәбәрне җиткерделәр. Димәк, мәктәпне тәмамлаган, махсус хәрби операциядә катнашучы хәрби кеше. Мәктәпне тәмамлаган безнең укучыбыз Башаев Артур бүгенге көндә Украинада махсус операциядә хезмәт итә. Һәм дә аның классташлары бер аның классташлары шушы операция, шушы акцияне башлап җибәрделәр. Без дә гел актив катнаштык. Әти-әниләр дә, чөнки беребез бер битараф түгел, шушы гуманитар ярдәмне үзебезнең мәктәпне тәмамлаган волонтерларыбыз Лилия Зәйнетдинова, Зөлфия Садыкова, Альбина һәм Айрат Хөснетдиновлар, алар алып барып тапшырдылар. Гуманитар ярдәмгә кем нәрсә алып килә алды? Азык-төлек, медицина ярдәм, медицинаның кирәк-яраклары һәм дә йоклар өчен махсус тегелгән 10 йокы, 10 капчыкта, 10 капчыкта тапшырдык. Акчалата да җибәрдек. Бу ярдәмне Артурның частена алып барып тапшырдылар. Ә шушы акциянең иң җылы, күңелгә үтеп керешле бер өлеше безнең укучыларыбыз дагын битараф калмадылар, алар солдатларга хат яздылар. Менә мәктәпне тәмамлаган бүгенге көндә солдатлар, хәрбиләр белән элемтә тоту, аларның гаиләләре белән элемтә тоту, мәктәп өчен бу бик мөһим нәрсә. Менә миңа калса, башка мәктәпләрдә бу эшкә кушылса бик яхшы булыр иде. Аларга бит нинди менә психологик яктан да, мораль яктан да нинди таяныч бу солдатларга. Әйе, әйе, Римма Атласовна, бик дөрес әйтәсез. Без үзебезнең мәктәпне тәмамлап чыккан һәрбер укучы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Һәрберсе аларның шатлыклары безнең өчен шатлык, алар борчылсалар, без борчылабыз, чөнки алар безнең мәктәпне бетергән, безнең балаларыбыз. Олы булсалар да, алар безнең балаларыбыз. Афәрин, рәхмәт бик зур. Шушы урында реклама турында игълан итәм. Хәзер безнең реклама бер минуттан күрешкәнгә кадәр. Хәерле кич, эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Бүген без өлешчә мобилизациягә эләккән хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә, гомумән Донбасс халкына ярдәм турында сөйләшәбез. Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары Идел буе төбәкләренең закон чыгару органнары хатын-кызлары белән берлектә үткәрелгән күмәк утырышта өлешчә мобилизациягә һәм гражданнарның гаиләләренә ярдәм чараларын игълан итү турында игътибарны юнәлткән иде. Без беләбез, Татарстан Дәүләт Советында мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары кайнар линия телефонына килгән шактый гына мөрәҗәгатьләрне тыңлады һәм даими рәвештә бу эш алып барыла. Алсу Рөстәмовна, бу ярдәмне һәм менә бу мөрәҗәгатьләрне анализлап карагач, гаиләләргә нинди ярдәм кирәклеге ачыкланды. Менә без берничә тапкыр уздырдык инде шушы кайнар линияне һәм система рәвешендә булган сорауларга җавап бирдек, чөнки күп кенә законнар кабул ителде, кредит каникуллары буенча, хәзер инде безнең халык канәгать бу мәсьәлә буенча. Аннары төрле-төрле мөрәҗәгатьләр бар иде. Никахны беренче көндән гариза биргән көннән үк менә ничек оештырып була микән бу эшне, безнең хәрбиләр махсус операция, хәрби операция территориясенә китер алдыннан дигән. мәсәлән. Шушы сорауларга җавап бирелде. Һәм дә инде бирелгән сорауларда күп кенә сораулар бар иде. Монда кайнар ашату турында профессиональ уку йортларындагы укыган балаларның, шушы гаиләләрдән булган балаларның, аннары бердәм түләнә торган түләүләр буенча кая мөрәҗәгать итергә кирәк, ничек эшләргә ул эшне, бу инде информация буларак. Аннары төрле-төрле сәламәтлек турында вопрос, сораулар бар иде. Һәм дә инде менә бик күп сораулар өч балалы аталарны я кире кайтару, я җибәрмәү мәсьәләләре буенча. Бу әле менә кинәт кенә бу мәсьәлә хәл ителгәнче булган сораулар. Аннан соң бу сораулар чишелде инде, әлбәттә, һәм шушы сораулар бүтән булмады. Һәрбер сорауны, безгә мөрәҗәгать ителгән сорауны без игътибар белән карадык. Менә бөтен министрлыклар белән шушы эшне алып бардык һәм һәрберсенә җавап бирдек. Һәрбер мөрәҗәгать иткән кешегә безнең кайнар линиялары нәтиҗәсе буенча 300дән артык шалтырату булды безгә, һәм һәрбер шалтыраткан кеше белән без элемтәдә торабыз һәм шушы мәсьәләләрне чишелдеме, чишелмәдеме, ничек дәвам ителә аларның мәсьәләләре, шуларга игътибар итеп карыйбыз. Анда менә гомумән югалып калып, ни эшләргә инде, елап, менә шундый шалтыратулар да булды. Психологик яктан кем ярдәм итә ала? Аларга да, әлбәттә, без җавап бирдек. Ул кешеләр белән очраштык. Аннары менә безнең Бердәм Россия партиясе, ул инде геройларның хатыннары дигән проектны да игълан итте. Шушы хатын-кызлар белән очрашып, нинди ярдәм кирәк, балалар мәсьәләсе, гаилә мәсьәләсе, менә нинди төрле сораулар бар, шушы сорауларга җавап бирдек. Кем шушы сорауларга, шушы сорауларны хәл итә ала, шулар белән тоташтырдык аларны. Безнең хатын-кыз депутатлар төркемнәре бит урыннарда да бар, алар районнарда да бар. Менә шул шалтыратуларны инде без аларга да тапшырдык кайберләрен. Менә барып сөйләшегез, утырып, чәй эчеп, җылы сөйләшегез, уртага салып, аңлашып, түземлеккә чакырып, ничектер менә шундый, шундый ярдәм дә кирәк бүген. Аннары шушы хатын-кызларыбыз безнең катнашты да, безнең соңгы утырышта, соңгы кайнар линия булганда алар электрон рәвештә безнең белән бергә иделәр. Һәм инде нинди районнан шалтырату булды, нинди районнан мөрәҗәгать, шунда ук шушы район муниципаль депутатлары безнең белән берлектә җавап бирделәр һәм андагы администрация белән киңәшеп, без нинди күләмдә ярдәм итә алабыз, хатын-кыз депутатлар ни нәрсә эшли ала, менә шушы бөтен мәсьәләләрне барларга тырыштык. Рәхмәт. Безнең республикада үзәкләштерелгән, менә әйтик, юридик ярдәм бар. Өлешчә мобилизациягә эләккән гражданнарның гаиләләренә, өлкән әти-әниләренә һәм балаларга ярдәм бар, психологик ярдәм дә бүген шундый оештырылган. Менә Зилә, болар турында әйтеп китсәгез иде. Хәерле кич. Яшьләр эшләре министрлыгы инде ул шушы ярдәм янәшә хәрәкәтенең координаторы булып тора. Барлыгы бүгенге көндә районнарда һәм менә шулай ук инде безнең уку йортларында гуманитар ярдәм җыю пунктлары эшли. Аларда инде 6000-нән артык волонтер безнең санала. Монда инде менә шул эшли. Эшли, әйе, әйе, эшли. Һәм әлеге волонтерлар менә шушы гуманитар ярдәм күрсәтү үзәкләрендә дә эшлиләр. Шулай ук һәр кешенең бит ярдәм итәсе килә бу очракта. Ул кешеләр дә, алар волонтерлар, алар да үзләреннән, кулларыннан килгәнчә ярдәм итәләр. Шулай ук инде безнең менә мәктәп балалары монда әйтеп үттеләр, алар хатлар язалар. Безнең өлешчә мобилизациягә эләккәннәргә бүгенге көндә 15 меңнән артык хат язылган Татарстанда балалардан. Шулай ук инде безнең менә психологик ярдәм бар. Мобилизациягә эләккән гаиләләр һәм инде анда катнашучылар, яшьләр гомумән безнең инде психологик үзәкләргә мөрәҗәгать итәләр, итә алалар. 5 районда 6 үзәк эшләп килә. Шулай ук инде балалар номеры бар безнең. Кайнар элемтә номеры 8800 2122. Шулай ук инде безнең яшьләр өчен дә аерым номер бар, анда да безнең мөрәҗәгать итә алалар. Менә әйтеп үттеләр инде безнең Добрая Казань, Ярдәм янәшә, Народный фронт һәм башка-башка платформаларга көндәлек рәвештә мөрәҗәгатьләр килә. Әлеге мөрәҗәгатьләрнең барысы да алар бергә туплана бит менә шушы килгән мөрәҗәгатьләр. Алар инде аерым соңыннан белгечләргә тараталар һәм белгечләр һәр мөрәҗәгатьне Мөрәҗәгать өстендә эшлиләр. Кайнар кайнар шушы линия үзәгендә безнең инде 8 психо 8 юридик хезмәткәр дә утыра. Шулай ук инде тагын күбрәк булса инде бу мөрәҗәгатьләр, алар шушы белгечләргә биреләләр. Менә бүгенге көндә генә нинди мөрәҗәгатьләр бар? Бюджет программаларында укымаган балаларның, кем менә кемнең атасы шушы хәрби операциягә киткәннән соң, ничек скидка алырга, ничек бушлай укырга, менә шушы мәсьәләләрне без уку йортларының җитәкчеләре белән хәл итәбез бүгенге көндә, индивидуаль рәвештә ул эш алып барыла безнең. Хәл ителәме? Уңай хәл итеп буламы аны? Менә сез ректор буларак. Менә мин ректор буларак индивидуаль рәвештә һәрбер мөрәҗәгать иткән балага әйе, хәл итәбез, эшлибез дигән җавап бирдем һәм шушы эшне алып барабыз. Әлбәттә, бу инде һәрбер җитәкченең үз хәленнән килә бу эшне эшләргә һәм без аны барыбыз да эшләячәкбез. Әле сезгә менә мин дә кушылыйм әле. Луганскидан да мөрәҗәгать иттеләр, чөнки аларның балалары бүген мәктәпләр ниләр эшләми, анда эшләми. Анда күбесе менә теге югары уку йортларына керә торган балалар анда күп. Алар мөрәҗәгать итте, бер 35-40 баланы хәзер менә шушы югары йортларга алырга дип. Ул нәрсәдән дә сезгә чишәргә туры киләчәк әле, алар чыгачаклар безнең. Республика хөкүмәте тарафыннан өлешчә мобилизациягә эләгүче ир-егетләрнең гаиләләренә менә нинди ярдәм каралган? Алсу Фарисовна, сез әйтеп китсәгез иде, бер тапкыр түләнә торган 20 мең сум акча бирелә һәрберсенә. Аны ничек алырга? Иң беренче минем инде форсаттан файдаланып, безнең хәрби бурычын үти торган, бүгенге көндә үти торган җегетләргә, аларның гаиләләренә, якыннарына, туганнарына бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Аларга сәламәтлек, нык булырга, көчле булырга һәм сабырлык теләп калабыз. Һәм инде менә ярдәм дигәндә инде безнең Татарстан Республикасының Министрлар Кабинетының карары нигезендә безнең социаль яклау министрлыгы тарафыннан һәрбер балигъ булмаган балага 18 яше, димәк, тулмаган балага 20 мең акча түләнде. Бу эш инде тәмамланды дип әйтсәк тә була, чөнки инде менә безнең районда бу эш иң беренчедән тәмамланды. Республика буенча да инде хәзер әз генә мөрәҗәгать итмәгән хатын-кызлар калгандыр. Бу эш бик оперативно оештырылды дип әйтергә кирәк. Менә безнең районда, мәсәлән, без эшләдек авыл җирлеге җитәкчеләре белән берлектә. Аларга бик зур рәхмәт җиткерәсем килә, чөнки алар белән график нигезендә, үзебез график төзедек, һәм шушы график нигезендә алар хатын-кызларны үзләре машинага утыртып безнең янга алып килделәр. Без күп документ сорамадык. Кирәгие туу таныклыгы баланың, анда әтисе язылган бит инде, һәм акча күчерә торган банктагы счет. Шуның белән хатын-кыз әнисе була инде, баланың әнисе, гаризаны язды, безгә тапшырды һәм 5 көн эчендә акчасы күчте. Менә шуңа күрә бу эшне тамамлады дип әйтеп була. Шуннан тыш инде районнарда, район башлыклары да һәрбер оешма җитәкчесенә, менә безнең районда да, мәсәлән, Рамил Рашитович һәрбер оешма җитәкчесенә шундый бурыч куйды. Аларда эшләгән егетләргә, эшләп киткән егетләргә матди ярдәм күрсәтергә. Һәм һәрбер оешма җитәкчесе моны хуплап алды һәм булышты. Рәхмәт, бөтен республика буенча күп кенә районнарда өлешчә мобилизация буенча чакырылучы гражданнарның балаларына ярдәм чаралары оештырылган. Менә беренчеләрдән башлап Казан шәһәре башкарма комитеты бу эшне башлап җибәргән иде. Балаларны бушлай юл йөрү билеты белән, аннан соң музейларга, циркка, мәдәни чараларга бушлай керү оештырылды. Һәм балалар бакчаларына шулай ук йөргән өчен түләү алынмый. Менә Алия Рөстәмовна, сез әйтсәгез иде. Һәрбер гаиләнең Казанда алар 900-гә якын социаль паспорты булдырылды. Нинди ярдәм кирәк менә? Ул адреслы ярдәм бит менә. Нинди, әйтик, менә баланы бакчадан барып алу да ул зур ярдәм. Менә шундый ярдәм оештырыламы? Бармы алар? Әйе, без беренчеләрдән булып әлеге мэр тарафыннан инде штаб булдырылды, әйеме? Шул штабта инде бөтен җитәкчеләр керә. Бүгенге көндә безнең 1600 дән артык гаилә бар. Аларның беренчеләрдән булып һәрбер гаиләнең ишеген кагып без социаль паспортлар инде тутырдык, булдырдык дип әйтергә була. Әлеге һәрбер гаиләнең инде борчыган сорауларын язып алган идек. Әйе, чыннан да кайбер гаиләгә чыннан да менә баланы балалар бакчасыннан алу проблемасы бар иде. Әлеге сорауны безнең менә Добрый Казань, игелекле Казан волонтерлары ярдәмендә чиштек. Кайберләренә инде олы әти-әниләренә шул ук ашамлыклар алу, дарулар алу, яисә медицина хезмәтен күрсәтү, алып бару, алып кайту шундый ярдәм әлбәттә күрсәтелде. Аннары система рәвешендә әйтеп киткәнегезчә, безнең һәрбер бала транспортта бушлай йөри, аның өчен транспорт карталары булдырылды һәм инде безнең Батыр исемле шундый карталар чыгарылды, һәрбер балага ул тапшырылды. Әлеге карта буенча безнең муниципаль, муниципаль гына түгел, мәсәлән, республикабызның театрлары да бушлай керү мөмкинлеген бирде. Аннары соң балалар бакчасында әлбәттә бушлай йөрү, әти-әниләрдән түләү алынмый, мәктәпләрдә бушлай ашату. Хәзер инде менә урта белем бирү йортларында да, профессиональ белем бирү йортларында да бушлай ашату карала. Шуны әйтәсе килә, хәзер менә күптән түгел генә кабул ителде карар. Балалар бакчасына кабул ителү дә льгота ярдәмендә булачак, чират тиз узачак. Һәм шуны әйтәсе килә, менә безнең Батыр картасына хәзер инде без муниципаль һәм республика оешмалары гына түгел, ә мәсәлән, чәч тарашханәдә 10% скидка бирсә, әлеге карта буенча бу әлбәттә зур ярдәм булачак әлеге гаиләләргә. Рәхмәт сезгә. Безнең менә бүген хәрбиләргә хатлар язу, балалардан хатлар, хәрбиләргә балалардан хатлар барып ирешү турында күп сөйләшенде һәм менә безнең Кукмара шәһәреннән безнең студиягә махсус килгән Замир Һадиев үзенең әти-әнисе белән. Замирның хатын хәрбиләр укыдылар һәм алар видео мөрәҗәгать тә җибәргәннәр. Әйдәгез хәзер шуны карыйк, экраннарга игътибар итик. Победа будет за нами, Ангелина, по-любому. А мне пишет город Кукмар, Хадиев, Замир. И вот этот прекраснейший рисунок. Спасибо тебе, родной. Без билгеле сәбәпләр аркасында бу видеода хәрбиләрнең йөзен күрсәтмибез. Менә Замирдан сорыйсы килә. Замир, менә синең хатың хәрби кешегә барып эләккән. Һәм ул сиңа сәлам дә җибәрде, әйеме? Менә бу хатны кем белән яздың, нинди рәсем ясадың? Шулар турында сөйлә әле безгә. Мин рәсемдә ясадым. Нәрсәләр яздың? Нәрсәләр яздың анда? Исәнме, солдат, дидеңме? Әйе. Ауны анда өйдә, янда балалар елга янында уйныйлар. Димәк, авыл рәсемен ясадың. Әйе. Син ышандыңмы, ул хат барып җитерме, аны берәрсе алып укырмы икән дип уйладыңмы ул турыда? Әйе. Уйладыңмы? Ә менә нинди яхшы булган, нинди матур хәбәр үзләре укыган. Мин дә аны гел уйланып йөрим. Хатлар язабыз инде меңләгәрчә. Ул барып җитә микән? Ничек кабул итәләр микән алар дип. Менә чын-чынлап торып нинди күңелле хәл. Ләйсән, Динар, Замирның әти-әнисе, менә ничек бу хатны өйгә эш дип, укытучыгыз өйгә эш бирелде дип әйткән иде. Сез аны бергә яздыгызмы? Ничек ул кичне ничек уздырдыгыз? Исәнмесез барыгызга дагы. Аны без шулай, шулайрак дисәк дә була инде. Әйе, ул үзе язды Замир. Менә безгә хат язарга бирделәр диеп, ул үзе язды, без әз генә генә өстеп, матурлап кына җибәрдек. Рәсемен дә үзе матур иттереп, мин үзем ясыйм дип, барысын да үзе ясады. Конвертларга салып, барып җитсен диеп инде үзе бик тырыш, теләде, тырышты инде. Мин үзем теге барып җитер микән дип уйламаган идем, менә бик шатландык, менә шундый видео килеп төшкәч үзебезгә бик шатландык, что безнең һәрбер хат барып җиткән, Аллага шөкер дип. Тагын язачаксызмы? Әйе, ул видеоны, Замир видеоны күргәч, шатланып, Мин тагын язсам ярар микән, диде ул. Әйе, мин тагын рәсемнәр ясыйм әле, диеп, минем менә шуны, шуны ясыйсы килә әле, диеп әйткән ие. Мин дә күрдем ул видеоны. Ул солдат бит әле, Замир, без җиңгәч, бүләк алам сиңа, кунакка киләм дип әйткән, шулаймы? Көтәсеңме? Исән сау кайтсын. Исән сау кайтсыннар барысы да гына. Исеме дә Замир булгач инде, яз көне Замир бит ул, Замир. Киттек дип әйтик инде, шушы кызыксынулар кибетләрдә кергәндә, оешмаларга эләккәндә менә бөтенесендә керә торган пиалаларда дип әйтик инде, Замир, Замир дип язылган бит бөтен җирдә. Ул үз исеме дип кабул итә. Нишләп минем исемне бөтен җирдә язалар дип. Шуннан менә аңлатып киткәч инде шушы махсус операцияләр турында әзрәк көн саен почти шушы бүгенге көндә дә үзе кызыксынып китеп, дөнья хәлләрен белеп торалар инде менә балалар. Ничек микән дип шушы видеоны күргәч тә кем микән ул дип берәр атна борчылып йөрде инде. Йөзләре күренмәгәч инде сөенде. Хат язгач тагын яңадан барып җитте микән дип берничә көн борчылып йөрде. Кая китте микән дип. Менә шундый шулай булды инде. Аннары менә бу рәхмәт сүзләре белдереп китәсем килә инде шушы үзебезнең лицей җитәкчеләренә инде укытучыларына Кукмара мәктәбенең бөтен Кукмара мәктәпләренә инде без инде шундый фикердә бүген безнең балаларга дөрес тәрбия бирелә дип инде. Менә монда без сөйләштек күп кенә булышучылар турында, төрле оешмалар турында, шушы безнең шушы хәрби ни мобилизация ничек үткән турында. Әмма ләкин менә дөресендә инде иң авыры менә шунда катнашучыларга инде мобилизованныйларга анда хәрби контрактларга. Шул ук вакытта менә иң күп эшне эшлиләр менә республиканың җитәкчеләре, президент һәм хөкүмәт республиканың һәм шулай ук район башлыклары, Шәһәр башлыклары, аларның командалары, алар, алар беренче булышчылар менә бу нәрсә буенча. Менә монда Алсу Фаризовна әйтеп китте, һәрбер район башлыгының, шәһәр башлыгының бөтен фамилиясе бар, ничә семья, ничә бала, нәрсә белән булышырга, барсы алар көндә, көндә, менә президент үзе дә, хөкүмәтебез дә, дәүләт советы да, депутатлар һәм менә район башлыклары, шәһәр башлыклары көндә ул нәрсә белән, ул сораулар белән чишәләр һәр көнне. Шуның өчен аларга да рәхмәт әйтик. Исәнлек, саулык телик аларга да. Аларның җиңел түгел эшләре. Хә, тем более. Әйе, мин сезнең белән Бердәм килешәм. булыйк. Бердәм булсак, җиңәбез. Бердәм булсак, җиңәбез. Бүген республикада 6 меңгә якын волонтер ярдәм күрсәтергә әзер. Аларның сафы көннән-көн тулылана. Бүгенге шартларда безгә бердәм булып, бер-беребезгә теләктәшлек күрсәтеп, ярдәмләшү мөһим. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Программабызда катнашкан барлык кунакларга рәхмәт әйтәм һәм тапшыруыбызны җыр белән тәмамлыйбыз. Студиябезгә эстрадабызның популяр җырчысы Ләйсән Гыймаева һәм аның кызы Таңсылуны чакырабыз. Агыла тын гына, җыр булып моң гына, кемнәр тере кайларга китәләр. Сагыштан янганнар, яшьләре тамганнар, юлларда өзелеп көтәләр. Күңелдә йөргән яр, төшләргә кергән яр, кайсыгыз сагынмый әйтегез. Яшьлекнең таңына, вәгъдәләр хакына, тизрәк әйләнеп кайтыгыз. Парлылар бергәләп, йөрәкне телгәләп, күңелне әрнетеп үтәләр. Олы юл чатында күрешү көннәрен ялгызлар зарыгып көтәләр. Күңелдә йөргән яр, төшләргә кергән яр, кайсыгыз сагынмый әйтегез. Яшьлекнең таңына, вәгъдәләр хакына, тизрәк әйләнеп кайтыгыз. Яшьлекнең.